Алдагы кытлау сәламен без Урта Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мязитов Абдулкабир Мустафович каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Римма Фуатовна, Казан шәһәреннән улы Илнур, тормыш иптәше Лилия, оныклары Данис һәм Марсель, Новоспасск бистәсеннән улы Марс, килене Гөлнара, оныгы Ләйсән, Чечня Республикасыннан оныгы Динара, тормыш иптәше Рамиз, оныкчасы Ибрагим кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Тормыш тәгәрмәче тәгәри, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әткәебез, Газиз бабакаебызга да 70 яшь тулды. Ул гомере буе үзенең туган көне турында бар галәм алтын төскә чумган вакытта мин туганмын дип әйтә. Әйе, бик матур табигать чорында туган ул. Шуңадыр үзе дә бик күркәм шәхес булган. Гомере буе АТПда, аннары пища комбинатта шофер булып эшләп, ул барча авылдашларының ихтирамын казанган. Хәзердә ул өйдә тик тормый. Гел йортта нидер эшләп йөри. Әниебез белән 2 бала тәрбияләп үстерделәр. 2 баланың балаларын күреп, оныклары өчен алда яшиләр. Әниебез белән бергә яшәүләренә инде байтак еллар узды. Аларның тормышларына да 2-5 куярга лаек. Бик тәртипле, бик акыллы гаилә алар. Әбиебез Мәйсәрә белән бергә яшәп, аны бик матур тәрбияләп, соңгы юлына да озаттылар. Без балаларына да шушы тәрбияне тиешле килеш бирделәр. Хәзер без уллары читтә булсак та, еш кына туган йортыбызга кайтып, әти-әниебезгә бар яклап та ярдәм итәргә тырышабыз. Күпме генә улыгаеп, гаиләләр кырып яши башласак та, безнең өчен әткәй син һаман үрнәк өлгесе. Бары синнән генә хәйр-фатиха, киңәш алып, бар эшебезне башлыйбыз һәм синең бәяләвеңне бик өстен күреп яшибез. Сиңа шундый матур гомер юлы узганы өчен рәхмәт әйтәбез һәм киләчәктә синең улларың дигән олы исемне лаеклы килеш йөртергә ышандырабыз. Якыныбыз, әтиебез, бабакаебыз, рөхсәт ит сине чын күңелдән матур туган көнең белән котларга һәм теләкләрнең иң изгеләрен сиңа җиткерергә. Безнең өебезне ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешебез, сөекле әткәебезнең бүген олы юбилее. Хөрмәтлебез, без сине ихлас йөрәктән котлыйбыз. Синең туган көнгә әтиебез нәрсә бирик икән бүләккә? Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барсы өчен, сыгылмавың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп яшәрбез без әткәй тормышта. Гомереңдә бик күп хезмәт куйдың, эшләмәгән эшең калмады. Озын гомер, бәхет теләп, үбеп калабыз синең кулларны. Яшә әтием, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Авырлыклар туса тормышта, киңәш сорап сиңа киләбез. Дөрес юлга бастырырдай сүзләр әйтәсеңне алдан беләбез. Ташып торсын күңелләрең һәр чак, яшәү дәрте мәңге сүнмәсен. Якты өмет, зур хыяллар белән каршыла син бәйрәм иртәсен. Кадерле Абдулкабир Мустафович, алды көннәрдә дә хатыныгыз, балаларыгыз, оныкларыгыз мәхәббәтен тоеп, алардан җылы сүзләр, куанычлы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын. Чын күңелдән сезнең хөрмәткә яңгыраган теләкләргә кушылабыз. Сезнең гомерегездә нинди генә вакыйгалар булса да, нинди генә эшләр башкарылса да, алар сезгә тик шатлык китерсен. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итегез һәм бәхетле булыгыз. Әткәй, синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп, алчы чын күңелдән якты хисләремнең бәйләмен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен.
hürmetli bulsun, izgilikte bulsun köngülün. Dostlarının jancılısın tuyup, uçsun etkesini her günün. Kutlu bulsun etkey tuğan günün, yollarına güller sibilsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bəxit şatlıklarga kömelsin. Ferişteler kunsun inlerine, ak nurlarga yaşat kıyını. Sin şanış direk bizge etkey, biz yaşayıp sina sıyınıp. Kutlu bulsun etkey tuğan günün, yollarına güller sibilsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bəxit şatlıklarga kömelsin. Kutlu bulsun etkey tuğan günün, yollarına güller sibilsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bəxit şatlıklarga kömelsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bəxit şatlıklarga kömelsin. Bəxit şatlıklarga kömelsin.